Biz alдағы тапшыруларыбызның берсендә Чувашстанның Батыр районы Татар Сыгыты авылында гомер итүче милләттәшләребез хакында сөйләгән идек. 2000гә якын кеше яшәүче бу авылның бер үзенчәлекле ягы бар. Биредәге күп гаиләләрдә 5-6 бала үсә. Шушы көннәрдә генә 5 кыз һәм 2 егет үстергән герой ана медале иясе Зәйнәп Бану апа һәм Миннәтулла ага Мәхмүтовлар йортына да кызлары кияүләре, уллары киленнәре белән бергә 12 оныклары һәм 7 оныкчыклары кайтып төште. Алар арасында безнең хәбәрчебез Рәмис Сафин да бар иде. Бу гаиләдә тәртип шулай. Һәр атна сайын әти-әни нигезенә кем дә булса кайтып, хәлләрен белешеп, булышып китү гадәте бар. Бәрәң утыртырга кайталар. Аннан соң сабан туйы була, район сабан туйы була. Аннан соң авылда ясыйбыз без сабан туйы. Вәтсаларга барына да кайталар алар. Бүген балалар барсы бергә кайттылар. Чөнки сәбәбе бар. Миннәтулла абый белән Зәйнәп Бану апаның гаилә корып яши башлауларына 55 ел тулган. Миннәтулла ага Каралты кура тирәсендә кайнашкан арада Зәйнәп Бану апа балаларына кайнар кыймак, бәлеш пәрәмәчләр пешереп, өстәл әзерләп тә өлгерде. Алдан кайткан 2 килен дә аш-су бүлмәсендә әниләре янында. Яш вакыт булган инде 19 яшында килен булып төшкән. Яш вакытта ничек әйтәм сезгә? Яш вакытта бит инде ул бөтен нәрсәне белеп тә бетермисең, бөтен эшне дә белмисең, бөтен киңәштә кирәк кеше киңәше, бөтен кеше киңәше. Әни шул вакытта безгә бик яхшы киңәшчебез дә булды ул безгә кана булмады. Акыллы киңәш бирде яшь вакытта бөтен нинди үзе белгән һөнәрне бөтен сөйрәтте безгә. Кайнанабыз әйбәт. Бик ягымлы кеше, акыл бирә торган кеше. Без аның сүзләренә тыңлыйбыз сүзләрен, беркайчан да яңгыр сүз әйткәне юк. Миңа рәхмәт, авыр сүз әйткәне юк. Татар Сыгытында кәгазьгә язылмаган авылның үз кануны бар. Кызлар авыл егетенә кияүгә чыга, егетләр дә читтән кыз эзләмий. Авылның имамы Галиязгар ага әйтмешли, белмәгән нәсел белән кан бутау, болганчык судан балык тоту белән бер инде ул. Әйткәннәр бит инде әйтем бар. Анасына карап кызын ал, атасына карап малайына кит. Шуның кебек авыл кешесенең беләсең әтәне инде икәнен, аның малайын инде икәнен, кызын инде икәнен. Ул илгелектән килгән бит инде тип-типтән дигәннәр. Шуның кебек ул ар икесе дә әтәй дә әни дә тәүфыйклы кеше булганнар, тәүфыйклы тормыш иткәннәр. Вот аның баласы да, ике малайы да бик тәүфыйклы, бик тәртипле, тормыш барырга бик яхшы, уңган ирләр безгә яхшы. Моннан 55 ел элек Зәйнәп Бану апаны да күп егетләр ошатып йөрсә дә, ул үзенең тормыш юлдашы итеп авылдашы Миннәтулла абыйны сайлый. Үзе әйтмешли, ялгышмаган. Яратылда хорошо, бик сигарет ул яшь вакытта матур иде. Матурга күрәдер инде мен әйтәм син. Дөрес әйтәсең, күбейде җегетләр. Күбейде. Ну мен әйтәм синең вакытка булган инде аты ярар. Шулай маскар итәм хәзер. Никах укытып гаилә кырганга да ярты гасырдан артык вакыт узган. Борылып карасаң, 5 көнлек юл гына сыман ди Миннәтуллага яшьлек елларын искә төшереп. Авлакта шулай сөйләштек тә, затырга кайтам диде, затырга чыктым мин аны. Вот шуннан адам минәттем безгә. Вот шулай итеп, иптәш егетем бар, икәү алып кайттык анасын аны. Бу киңел яшадым минем. Киңел яшадым, авлактан алып кайттым анасын. Biz şulay kiliştirip yaşadık indi umur boyu. Umurumuzda birge turu bik köp buldu indi. Biz kinenip kine turabız. Bu гаиләдә тәртип шундый. Кызлар татар егетенә кияүгә чыга, малайлар татар кызына иләнә. Biz bit әби белән бу да үстегендә әтәйнең әнәсе, әбисе ни белән әнәсе. Ул әтәйде, кызым, балаларым дейди безгә инде үз динигезгә китәргә тырышыгыз дейди. Ата-ананы тыңларга, картайгас та кирәк була үз динигезгә дейди. Ул дөрестә икәнмени? Сораным, хәзер безгә күпмени примерлар, безнең абыйлар менә двоюродныйлар бар, анда троюродны. Безгә аларга сорану примерлар. Biz как үз динең, үзнең, мөселман дине, үзнең яхшы. Еланнарыбызга да без шуны телибез бөтенесен. Авыл кешеләренең әйтүенә караганда, Миннәтулланың кияүләре дә напат бор. Берсеннән берсе уңган һәм тырышлар. Араларында гади шофердан алып, фән кандидатына кадәр бар. Бишәү торабыз. Әле бүгенге хәтле әйтмәм булсын, Бишбураттан күпме, Бишбурат кешебез. Егетләр иләнгәнче башка авыл кызлары янына йөрсәләр дә, тормыш өчен авылдашларын, алай гына да түгел, күрешче кызларын сайлаганнар. Минем әнәй әтәйде. Улым дир, давай дир авыл кызларын дир. Мәрхүм инде минем әнәйләргә юк әти белән инде.
Алар әтейді шылай Улымдыр давай авыл кызларына өйлән. Вот шылай итеп көрші кызын алга туры килде. Мәхмүтовлар гаиләсендәге хезмәт тәрбиясе дә балаларга кече яшьтән үк сеңдерелә. Әтияне безнең бик тә строгий иде. Яшьтән үк эшкә эшләттеләр. Если без идән юып чыга идек, әнә яшамый иде, лек бит краскаламаган идән иде. Олан шоклар бит инде, все равно барыбер теге юрый-мары юганда инде ул. Вот, кирдән ютырта иде безне. Керләр юа иде, керләрне дөрес илмисез дия иде, кызым дия иде. Сөйрим мыншлай камыр белән эшләтә иде, бөтен эшне әнә да. Бик кыры тоттылар, эшкәрәттеләр да. Гомер буе колхозда эшләп, лаеклы ялга чыккан Герой ана медале иясе Зәйнәп Бану апа бүген гасырлар буе татар гаиләсендә сыналган тәрбиясен аныкларына бирә. 2 килен бармыни. Әтмим дә кирәкми. Гел ачык чырайым белән яшәм дигән мишли аларны бирмә килим, ашатма килим мин. Булышка мин алай түгел. Җиңелем дә минем юк. Ул яшьләргә син шулай тигеләй, әнәң шулай булган, әтәң шулай булган, шулай даулашып тору яхшы түгел. Татарлар программасы өчен Чувашия Республикасыннан Рамис Сафин.